Haumağız hürmetli televizor qarawçılar. İşinbay televiziyanın Selam kanalı tulqınlarında yerli bulak tapşırığı hedin menen Hana Maksutova. Qıtladar programmaha her adlanın şembe gününde 20 saat 30 minutda hem yakşembe günde ertengi saat 9'da efirga sığa. Tuğan günler yılda qabatlana. Lakin qabatlanmay ütkeni. Baxit şatlıq hem tadalık menen kiyilip tırhın alda kütkeni. Quyaşlı yılı Nazlı aprel ayında güdərinin matur gümür bayramların bildiləusi, televizor qarawsı dostlarımızı ihtəlikli vakıqları menen ısın köngüldən qaynar qıtlayız. Yerli büləgimiz hızın üsün. Zəngər ekranları yanına İşinbay rayonunun Kirmen Yılğı avulunda qımır etüse İdrisova Tanhalov Şərifullah qızın saqırabız. Qədirli seyibid, hüyükli qatınım, yaratqan ölü seyibizdə matur qımır bayramı 65 yaşlıq көркәм юбилей менән сын күңелдән qaynar qıtlayбыз. Һәм уға бары тик изге теләкләребезне генә әйткерәбез. Ди башлана был хат юлдары. Яздың тәүге кояш нурлары табигатьтә үзенең сафлыгы менән нисек балкытса, безнең кадерлебез дә үзенең күңел нуры менән тирә-юньдә матурлай. Якындарына, дусларына, тугандарына йөрәк йылыһын өләшә. Шугала без уны бик нык яратабыз. Һәм туган көне менән сын күңелдән qaynar qıtlayбыз. Кадерле безгә һаулыктан иң ныклыһын, бәхеттең иң улыһын, гомердән иң озынын гына теләйбез. Иртәләрең кояшлы, көндәрең аяз, кистәрең айлы, уйларың якты, күңелең тыныс булһын. Барлык яхшылык тыйган изге йөрәгең, сабыр хулкың, барыбызга ла хәстәрлекле булганың өчен еңә сиккә рәхмәтлебез. Киләсәк көндәреңдә сәламәтлектә, һаулыкта, муллыкта,
кайгы хәсрәтсез, көлүп елмайып үтен. Безне ендиреп, тормышыбызны ямлап, атайыбыз менән мөхәббәткә төрнеп кенә озын-озак яшәргә язһын. Безнең гаиләбездә бер юлы 2 байрам. Ата-сәйебезнең бергә яшәүләренә бу ел 45 ел. Икегезне дә яратабыз, хөрмәт итәбез. Исән имин генә була күрегез бүрүк. Әсәй, безнең мәңге күнмәс гомер кыяшыбыз һин. Һинең һау-сәламәт, безгә олы төрәк, кәңәшсе булып яшәүең үзе олы бәхет. Тугандарың, балаларың, якындарың килгән һайын, тәмле татлы ризыклар бешереп, мул байрам табыны әзерләп, һәрберебезне елмаеп каршылаһаң, озатып калаһаң. Бер тугандарыңның гына түгел, күршләреңдән, дусларыңның туган көндәрен беләһең. Күңелең киң һинең, берен дә котларга онытмайһың. Авыр сактарда ла һин һәрберебезнең якын кәңәшсеһе, олы ярдәмсеһе. Кызларыңа ян-янсәрдәреңдә тәрбияләшергә өлгерәһең. Яй көндәрендә йорт тирәләй аллы-гөлле сәскәләр үстерәһең. Күңелеңдә ошо сәскәләрдәй һәр вакыт назлы, йылы, якты һинең. Кадерлебез, байрамың котлы, мөбарәк, көндәрең кояшлы, бәхетең һәр сак түңәрәк булһын. Гомереңдән һәр көнен уңыштар белән каршыла. Һаулыгың нык булып, ердәге барлык бәхеттәрне татырга насип итһен. Без һине бик нык яратабыз. Яшәү шатлыгы һин безнең өчен. Яхшылыгың менән үрнәк һин. Авыр сакта һиңә таянабыз. Безнең өчен һәр сак кәрәк һин. Ал һин бездән тәбрик күҙен. Ошо булган олы бүләктәр, тыныс тормыш менән гел шат яшәү. Озын гомер безнең теләктәр. Рәхмәт һиңә, әсәй, оҙаҡ яшә. Бәхет шатлык менән ғүмер ит. Сәскәләргә ҡояш нисек кәрәк. Һин дә беҙгә шулай кәрәк бит. Һине яратып, ҡыҙҙарың Светлана, Юлия, тормош иптәшең Әсҡәт, йән-йәнсәрҙәрең Азамат, Мәҙинә, Асҡар, барлыҡ яҡын туғандарың. Хөрмәтле Таңһылыу Шәрифулла ҡыҙы, 65 йәшлек күркәм юбилейығыҙ ҡотло булһын. Көндәрегеҙ бүләктәргә, ҡыуаныстарға, бәхеткә тулы булһын. Үткән йылдар өсөн ҡайғырмағыҙ. Ҡыш артынан йәмле яҙҙар, сәскәле йәйҙәр етә. Етә лә, үтә лә китә. Кешенең эшләгән эше ҡала. Яҡындарығыҙ һеҙҙең менән ғорурланырлыҡ, бөтә йөрәктән хөрмәт итәрлек булһын. Үҙегеҙгә, ғаиләгеҙҙең бәхетен күреп, ҡыуанырға ғына яҙһын. Тағы ла күп тапҡырҙар барлыҡ туғандарығыҙҙы юбилей кисәһенә йыуығыҙҙы теләйбеҙ. Яҡындарығыҙ һайлаған йырлы бүләк һеҙҙең тарафтарға юллана. Ҡабул итеп алығыҙ. Ир ҡулыңна миндә сузам, икәүләп барый әле. Икәүләп барый әле. Җитәкләшеп бу тормошта юлларына ярый әле. Юлларына ярый әле. Син бит минем шатлыгым, бәхетемнең нурлары. Безнең бергә үткән юллар, алларың матурлары. Син бит минем шатлыгым, бәхетемнең нурлары. Безнең бергә үткән юллар, алларың матурлары. Син булганда җиңел миңа син булгач рәхәт. Миңа син булгач рәхәт. Икебездә бер хисләрдә сөюең өчен рәхмәт. Сөюең өчен рәхмәт. Син бит минем шатлыгым, бәхетемнең нурлары. Безнең бергә үткән юллар, алларың матурлары. Син бит минем шатлыгым, бәхетемнең нурлары. Безнең бергә үткән юллар, алларың матурлары. Карышларың белән назлап туттырып бер кар әле. Туттырып бер кар әле.
Bizning әлі atlar үшін бик көп юллар бар әлі. Бик көп юллар бар әлі. Син бит минем шатлыгым, бәхетемнең нурлары. Безнең бергә үткән юллар, алларың матурлары. Син бит минем шатлыгым, бәхетемнең нурлары. Безнең бергә үткән юллар, алларың матурлары. Син бит минем шатлыгым, бәхетемнең нурлары. Безнең бергә үткән юллар, алларың матурлары. Син бит минем шатлыгым, бәхетемнең нурлары. Безнең бергә үткән юллар, алларың матурлары. Безнең бергә үткән юллар, алларың матурлары. Алларың матурлары. Ишембай районының Харгай авылы баһадиры, классташыбыз Хисматуллин Рәфис Гыймалетдин улы ошо көндәрдә үзенең истәлекле гомер байрамын 60 яшен билдәләй. Без уның классташтары барыбыз да якын кешебезне матур гомер байрамы менән асын күңелдән канәгатьләйбез. Киләсәк көндәрең өмет менән тулы булып, гомер йомгагың шатлык хинисләргә генә тулып тәгәрәһен. Тормыш авырлыкларына бирешмәй, сабыр булып, һәр атканданга, яуган кардарга, килгән язларга, аккан һуҙарға һоҡланып, үткән ғүмергә үкенмәй, балаларыңдың һәм ҡатыныңдың изгелектәрен күреп, әлегеләй изге күңелле, алса кирле булып, оҙон оҙаҡ бәхетле ғүмер кисергә яҙһын. Хоҙай үҙеңде сәләмәтлектән, бәхеттән, күңел тыныслығынан айырмаһын. Ғүмереңдең был миҙгеле туҡтап бер йырлап алыу, үткәндәргә шөкөр итеп, киләсәккә юл һалыу. Себерҙең халҡын илдәренә, ыжғыр бурандарына бирешмәй, һау сәләмәт булып, оҙон оҙаҡ йәшә классташыбыҙ. Тағы ла бик күп тапҡырҙар осрашып, һөйләшеп, күрешеп торорға яҙһын. Иң изге теләктәр менән 10 йыл бергә уҡыған классташтарың Илмира, Фәнисә, Нәфисә, Гөлнур, Хәнә, Нәкир, Фәнис, Фаяз. Әлмисақтан алып хәҙергәсә фәрештәләр беҙҙе етәкләй. Имен аман торға был донъялар, миңә артыҡ бер ни кәрәкмәй. Имен аман торға артык бер ни кәрәкмәй. Был донъяның тәмен күп
Mingä artık berdi kerekmey. Yarlarımda hedege yahırlap turgam, Mingä artık berdi kerekmey. Yarlarımda hedege yahırlap turgam, Mingä artık berdi kerekmey. Mingä artık berdi kerekmey. Mingä artık berdi kerekmey. Әбіл Құтлау аты Салауат қаласынан келген, оны Рүзилә Сиддиқова язып еберген. Ошо көндәрдә безнең яраткан апайыбыз, һеңлебез Бик Мөхәммәтова Сәвия Габдрауф кызының күркәм юбилее кадерле безгә 60 яшь тула. Без уны бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Туган көнендә тик изге теләкләребезне генә иткерәбез. Ди башлана булган юлдары. Без 5 туган, дөньядагы иң матур урында урнашкан Ишембай районының Харгай авылында Габдрауф менән Миңнехлау Сиддиковларның гаиләһендә туганбыз. Бишебез дә Рәүдәт елгаһының һавын исеп, яшел үләнендә тәгәрәп аунап үткәнбез. Сәвиябез бәләкәйдән бик акыллы, илгәдәк, ярдәмче бала булып үсте. Мәктәп елларында укыганда ук Акбуда журналында, Ян Шишмә гәзитендә уның бик матур шигырьләре басылып чыга иде. Үтә төшкәч, район гәзите Торатауда шигырьләре, нәсерләре дөнья күрде. Без уны барыбыз да әдәбият юлыннан китер, олы язучы, шагыйрә булыр дип көткәйнек. Якыныбыз Макар урта мәктәбен тик яхшы билдәләргә генә тамамлап, Салават каласындагы медицина училищесына укырга керде. Уку йортын тамамлаган яшь кызы Кыяук авылына шәфкать туташы итеп эшкә ибәрәләр. Адак Салават каласында балалар поликлиникаһында эшләй. Берничә ел шәфкать туташы булып эшләгән яшь кызның күңеле әдәбиятка тартыла тора. Шуңа күрәлер инде Өфе каласындагы Башкорт дәүләт университетына укырга инә якыныбыз. Сәвиябез хәзер инде 30 елдан артык Салават каласындагы 25-нче Башкорт гимназиясында балаларга башкорт теленнән белем бирә. Армай талмай, яшь буынды белем тауына әйдәй. Якыныбыз Башкортстандың ат казанган укытучысы исеменә лайык булды. Үз һөнәренә гашык, эзләнүчән укытучы төрле конкурсларда әүдем катнаша. Оның укучылары кала, республика кимәлендә үткәрелгән олимпиада, конкурсларда һәр сак призлы урындар яулай. Был да уның зур хезмәте. Бар игерәк елыһын балаларга армай талмай, тамсыгына тиклем биргән укытучыны укучылар ярата. Гимназияны күп елдар элек тәмамлап киткәндәр, еш кына телефондан шылтырата, хәлдәрен белешә. Байрам һайын кадерле укытучыларына сәскә гөлләмәләре бүләк итә. Укытучы өчен шуннан да кадерлерәк бүләк бармы икән? Кызлары Лилия, Алинага гомер биреп, уларда үз аллы тормыш юлына аяк баттырып, кияүдәре Ленар, Коля, ияндәре Руслан, Альберт, Ислам, иянсәре Милана менән бергә тормыш авырлыктарын, шатлык куаныштарын бүлешеп, уларга һәрвакыт ярдәм итеп, тормыш иптәше Ринат менән бик бәхетле гомер кисерә ул. Һине сикер яратабыз, хөрмәт итәбез. Киләсәк көндәрендә сәламәтлектә, моңлыкта, кайгы-хәсрәтһез көлеп елмаеп үтен. Безне һиндереп, тормышыбызны ямьләп, озын-озак яшәргә язсын. Кадерле без, байрамың котлы, мөбарәк, көндәрең кояшлы, бәхеттәң һәр сак түңәрәк булһын. Гомереңдән һәр көнен уңышлар белән каршыла.
haulığın нык булып, yerдәге барлык бәхетләрне татырга насип итһен. Күңелең һәр вакыт тыныч, дөньяң түңәрәк, эшләрең уңышлы, haulığın нык булһын. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмсыл, бәхетле һәм сәламәт бул. Уй теләкләрең тиң, тулыр таңдарың тыныч, haulığın ныклы, гомерең бәхетле булһын. Бұл көн шундай күңеллелер һин туганга, бұл дөнья шундай яктылыр һин булганга, бөтә яһан шатлангандыр һин туганда, тирә-якта һәр сак бәрам һин булганда. Бүгенгеләй һөйкемле бул, бүгенгеләй бәхетле бул. Яй гөлләре үскәндә лә, япрактар ярганда ла, көз гөлләре искәндә лә, ергә кардар яуганда ла, котлы булһын туган көнең. Иң изге теләктәр менән апаһы Әлфия, агайдары Исфар, Ришат, һеңлеһе Рүзилә, еңгәләре Фәнисә, Мәрфуга, якын тугандары. Хөрмәтле Сәвия Габдрәүф кызы, якындарыгызның изге теләкләренә без дә ихлас кушылабыз. Һәр вакыт шулай яшь, мөлаем, изге күңелле булып калыгыз. Мөхәббәт, гомер байрамдарын усларга бер вакытта ла ашыкмагыз. Тугандарыгыз хайлаган йырлы бүләк һеҙҙең яҡтарға ашыға, ҡабул итеп алығыҙ. Атайҙары да бер, әсәйҙәре дә бер, йырлап йәшәргә тыуғанбыҙ бит бер. Уйҙарбыҙ бер, йырҙарбыҙ бер, ни хәл итһәк тә Qandarыбız bir, tuğanım deyip Üttün balığımır, uygarыбız bir, yırgarыбız bir, ney hal tekte bir tuğandar bir, uygarыбız Әбіл Құтлау хаты
Ишембай районының Өткөл авылынан келген. 50 ел элек ямле, матур табигатлы Ишембай районының Өткөл авылында 6 малайдан соң бер кыз булып, безнең кадерлебез Шәрипова Сөембикә Ишкали кызы дөньяга ала салган. Авылда 10 классы тамлагас, Салават калаһында ашнаксы, быяласы һөнәрләрен алып, шул калала 5 ел эшләп, Өткөл авылында матур, хөрмәткә лаек укытучылар Шәрипов Исмәгыйль һәм Минивафа кодаларыбызның хәзер мәрхүмдәр инде. Бәләкәй юлдарына Салават итнәбезгә кияүгә сыга. Апайым менән итнәм 1994 елның декабрендә өйләнешеп, йорт халып, үзләре һәмәк акыллы, алсак, ярдәмсыл 2 бала, бер кыз, бер ул үстереп, укытып, олы юлга, тормыш юлына бастырдылар. Хәзер инде бик бәхетле өләсәй менән олатай булып өлгерделәр. Кадерле бездә алтын юбилей менән ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Корыстай һаулык, озын гомер, ян һәм тән тынычлыгы, иман нуры Аллаһ Тәгалә насип итһен. Тормыш сынауларына бирешмәенсә, авырлыктар алдында баш эймәенсә, яшәүдән ям табып, бәхет шатлыкта, мул тормышта, исәнлектә, һаулыкта озын тигез гомер кисергә язһын. Балаларыңдан якын киләсәген күреп, уларның һөйнесләренә куанып, дөнья рәхәтлектәре кисереп, якындарыңа яшәеш сыганагы булып, күңелең нуры менән алдагы көндәребезне яктыртып яшә. Бәхеткә ең охшаш булһын ине. Яңа яуган аппак кардарга, һәр ел һайын ошо матур көндә ашыгабыз һине котларга. Йөриденең бөтә матурлыгын киләһеңә бүләк итәһе. Дөньядагы иң матур һүзләрдән иң йылыһын килә әйтәһе. Гомреңдән якты киләсәген алгы таңдар аша каршыла. Юлдарыңда булган гел шатлыктар, бәхет көтеп торһын каршыңда. Зур уңышлар юлдаш булһын, көндәреңдә шатлык бидәһен. Сәламәтлек ярты бәхет тидәр, ошо бәхет ситләп үтмәһен. Котлауларга кушылып, тик изге теләктәр теләп калысы. Абзыяң Байрамгали, еңгәң Зөбәрҗәт, кызларың Светлана, Аделина, улың Ринат, кияүдәрең Оскар, юлдар исеменнән һине яраткан, хөрмәт иткән туганың Лилия. Алтын юбилейын билдәләүсе хөрмәтле Шәрипова Сөембикә Ишкали кызы. Һаман да шулай көчле рухлы, асык күңелле, дәртле булып калыгыз. Якындарыгыз һайлаган йырлы бүләк һезнең тарафтарга юллана. Кабул итеп алыгыз. Тигақтарын мин хайлайым, чөнки улар күңелеңдән сагылышы бит апайым. Ак сәскәләр, төстәренә сафлык яйган, һинең олы йөрәгеңә минең дә хисләрем һыйган. Ак сәскәнең таждарында ысык тамсылары уйнай, яшь сылаткан бит алмаңдан берүбәем әле апай. Ак сәскәләр, төстәренә сафлык яйган, һинең олы йөрәгеңә минең дә хисләрем һыйган.
yarımın hüyüse dostlarыбыз. Ошының менән йырлы бүләк тапшыруы тамам. Ямлы язның йылы, назлы, кояшлы апрель айында үдәренең туган көндәрен, истәлекле гомер байрамдарын билгеләүче телевизор караучы дусларыбызны тагыла бер тапкыр истәлекле вакыйгалар менән ылсын күңелдән кайнар котлайбыз. Якындарыгыз хайлаган йырлы бүләк, һеҙҙең байрам табынын яктырак, йыллырак, күркәмерәк итһен. Һеҙҙән хаттар, шылтыратыуҙар көтөп ҡалабыҙ. Экранда күрһәтелгән телефон һандарына шылтыратып, якындарыгызды ғүмер байрамдары менән ҡотларға ашығығыҙ. Һау, сәләмәт булығыҙ. Yaşagısı alam irkə gölüm Inin nazarından Inin menen qalam ketə almayım Yaxda yazarından Yemli gezerse bireyik vaxtələr Höyöv iləndə qalırğa Bizin kiləsək Tegən bəxetkə Yollar halırğa Minə mənəm bolğanğa İrkəm rəxmət Madur yazar bular Qalham Bəzən güzel möhəbbət Möhəbbətdə Yaşa zərrənində rəxət Yalmayan haman hin ol bəxrəm Minəm uydaramda Quşab hinən isə məndə Yırlayım yerdaramda Minəm bəxətəm hinən qulanda Qumərləkə bulayıq bərgə Күзәр-күзәрдә atlayıq yəmnəşə Bərgə qumərgə Minəm mənəm bolğanğa İrkəm rəxmət Madur yazar bular Qalham Bəzən güzel möhəbbət Möhəbbətdə Yaşa zərrənində rəxət Minəm mənəm bolğanğa İrkəm rəxmət Madur yazar bular Qalham Bəzən güzel möhəbbət Möhəbbətdə Yaşa zərrənində rəxət Minəm mənəm bolğanğa İrkəm rəxmət Matur yazar bulab qalham Bəzən güzel möhəbbət Möhəbbətdə Yaşa zərrənində rəxət Minəm mənəm bolğanğa